TV. Сәлем дусларым, Татмус ТВ телеканалында сезгә кабат мин, Лиана, яшьлек тавышының чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Безнең җырчыларыбыз иҗаттан башка тагын нәрсә белән шөгыльләнә икән? Бүген хоббилар турында сөйләшәбез. Димәк, башлыйбыз. Кызганычка каршы, бүген без Алинә Дәүләтшина белән саубуллашабыз. Иҗатында зурдан-зур уңышлар телибез. Тәмле татлы төшләр теләп йөримен яныңда. Йокла улым, йокла җаным, мәхәббәт җимешесен. Бер башкаручыны озатсак, икенчесен каршы алыйк. Татмус ТВда премьера. Каягында булмасам да синең белән бергә, уйларымда мәңгегә, битләреңнән үбәргә. Сине генә яраттым, һаман да яратам. Әйләнәм дә уйларымда шул вакытка кайтам. Ул заманны җаным, күп вакытлар үтте. Минем торган вокзалымда поездларым китте. Әйе, сиңа калдым, гафу ит син, зинһар. Синең йөрәк түрләрендә урыннар инде тар. Минем тормыш яңа юлга чыгып газга басам. Синең яңа барам, инде исән калсам. Синең җаның күзләреңә бер карыйсым килә, бер тиясем килә. Йомшак битләреңә тик кыюлык җитмәс. Сиңа барыр өчен җәйләр үтеп китте. Күңелемдә көзен, күзеңә ничек карап гафулар үтеним. Синнән башка гомеремне мин матурым күрмим. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тояллар, берсе-берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне, ишетсеннәр колаклар яратам дигәнемне. Әле кичә кебек син янымда идең, бар булганым син генә, төшләремдә күрдем. Сиңа яраттым дигән сүзләрне кабатлап, барам сиңа таба, акрын-гына атлап. Тиңше тими хисләрне алар һаман көчле. Вакытлар бик күп үтсә дә яраттым сине. Ә синең хисләрең олы калыр микән миңа? Инде кыюлыгым җитмәс сине бүтән күрмәм. Безнең бәхетле мизгелләр еллар аша узып, йөрәкне һаман җылытып тора канны куып. Мәхәббәтнең әчелеген тоям шушы көндә. Бар булган бөтен теләгем бары тик син генә. Әйдә җаным, бергә киттек ярак бер сәфәргә. Риза төрле җиргә син булсаң янымда. Авыр бит яшәргә була ялгыз калып. Беләм мин гаепле киттем ишек ябып. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тояллар, берсе-берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәртмәсләр яраткан хисләремне, ишетсеннәр колаклар яратам дигәнемне. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр, сизәлләр һәм тояллар,
Яшьлек тавышын Денис Мөхәммәтдинов белән башлап җибәрәбез. Денисның иң яраткан шөгыле ул төзүчелек. Буш вакытымда җаным, тәнем белән төзи башлыйм дип шаяртты ул. Yırıklarga şitke gitmesem edem Avulumda üzülüp sağınan Düşlerime girip yüdetkenide Yüreğim sızıla sağıştan Avul kayın siga qaytıp tadı Durabından qabat kütergen Etki solgal durulu öyü bizge Erkayimning temli şeyine Avul qayım siga qaytıp tadı Durabından qabat kütergen Etki solgal durulu öyü bizge Erkayimning temli şeyine Etki canım eli isen şakıda Kanat kağıp uçar kışım var Yaş qaytırmın sina avul kayım Sinde beni küter kışım var Avul kayım sina qaytım tane Durabından qabat ütergen Etki solgan nurlu öyümüzge Erkayımning temli şeyine Avul qayım siga qaytım tadı Durabından qabat ütergen Etki solgan nurlu öyümüzge Erkayımning temli şeyine Şitke gitmesem edem Avulumda üzülüp sağınan Düşlerime girip yüdetkenide Yüreğim sızıla sağıştan Avul qayım siga qaytım tadı Durabından qabat kütergen Etki solgan durulu öyü bizge Erkayimning temli şeyine Avul qayım siga qaytım tadı Durabından qabat kütergen Etki solgan durulu öyü bizge Erkayimning temli şeyine Etki solgan durulu öyü bizge Erkayimning temli şeyine Erkayimning temli şeyine Erkayimning temli şeyine Siz hamon birga ekan deb җырлаучы резидентыбыз Ринас Шихапов яшьлек тавышын алга таба дәвам итә. Җырлардан тыш мин биергә яратам дип сөйләде ул. Әле аңа өстәп Ринасның шәхси бакчасы да бар икән. Бакчада казыну да иң яраткан хобби икән аның.
Minim yigit şak oynama külme iken Siymede imiş kıymede Tavlarga minme iken Eyteler dostlar künlepmek Siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz haman birge iken Toylarda öttü ömrünün uzması deyip yerime iken Ağardı şeşler ağarmaz mutlarga kirde iken Eyteler dostlar künlepmek siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz haman birge iken Hey! Ne işisin sen? Aşağıya aşağıya ver. İzle. Sonkonuzda. Sonkonu bir. İlk izle edeyim. Ne sakottan varsın. İzle sonkonu edeyim. Hadi ne sakottan. Çabuk. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Kadirde hürmette sina dik tuğan jirde iken Anıklar üskenşe yaşa yatqa sır birme iken Eytsinler kurşı bularını siz haman birge iken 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 7-нче урында бүген Лилия Яруллина. Көненә 30 гына минут булса да укырга тырышам. Кечкенәдән килгән әлеге шөгылем мине бүген дә ташламый дип сөйләде безгә Лилия. Әткәй бәгърем синең кулларыңда Иркәләнеп үскән бала без Яшь барса да синең өчен һаман Сабый бала булып калабыз Безне сөйгән көчле кулларыңның Жылылығын әлдә тоябыз Эх, тагын бер иркәләнергә дип Уфтанып та кайча куябыз Эх, тагын бер иркәләнергә дип
Уфтанып да кайшап куябыз. Янәшәдә әтисен булганда, куркыт алмый безне җилләрдә. Назлап әйткән гади бер сүзеңдә, канат куя безнең илләргә. Безне сөйгән көчле кулларыңның җылылыгын нәрдә тоябыз. Тагын бер иркәләнергә дип, уфтанып та кайшап куябыз. Тагын бер иркәләнергә дип, уфтанып та кайшап куябыз. Әткәй бәгърем әлдә ярыйсин бар, яктыртырга күңел күгебез. Мәрхәмәтле олы йөрәгеңә сыя безнең барлык серебез. Безне сөйгән көчле кулларыңның җылылыгын нәрдә тоябыз. Тагын бер иркәләнергә дип, уфтанып та кайшап куябыз. Тагын бер иркәләнергә дип, уфтанып та кайшап куябыз. Илгиз Абдрахманов бик тыйнак егет булып чыкты. 6нчы урын иясе яраткан шөгыле итеп, үзенең дуслары белән аралашуын атады. Күзләрем ачылды, тойдым барлыгыңны, йөрәгемдә сиңа мәхәббәт. Кайда инде, кайда булдым әле, кайда, анда да сиңа тик мәхәббәт. Бүтә чәчкәләрнең дә матурлыгы тик синең өчен, тик бер синең өчен. Кошларның сайравы, күбәләкләрнең дә очуы, тик бер синең өчен. Йөрәгем тибә, синең өчен, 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 синең өчен. Хисләрне уята, яфрак җиргә ята, бу тормышны мин бит ярата. Кояш
güneşnin nurların, aydın yaktılığın, yağmur tamşıların yaratam. Ama indi köpme yıllar men seni izledim, küttüm izledim. Sen bulgansın yanımda, her vakit benim yanımda, tek benim yanımda. Yüreğim tiba, senin ışın, senin ışın. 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 Чыгарылышыбызның уртасына да килеп җиттек, дуслар. Узган атнаның премьерасы бүген 5-нче позициядә. Bizni toptuk, bizni yarattık, hayallaşınga açtırdık. Biz bizni toptuk, bizni yarattık, hayallaşınga açtırdık. Sen benim mehabetim diye her bir tağım ata. Sen benim yoktu yıldızım değil, künglimde bəxtim
Stilist, olib boruvchi, makiyaj yasovchi, bular barisi da Yuliya Talxina turida. Ko'pdan tug'ilgan hit paradimizga kelib kirgan rezidentimizning hobbilari sona bitirgisiz ekan. Bunday kishiga siqlana sig'ina qolan. Afarin do'stim. Bugün gelip min anladım, karışların yalgan iken, Sina bulgan ütülerim, düşte kurgan duman iken, Üzüne seni mahrum eder, hislerde bir şeyle desin. Sine bitmine tügel şanım, Sine ukerler desin. Sen tudurgan bu gazaptan, Sızlı köngel tüze bulma. Dik sevimnin şipleri, Beren işikte üze bulmay. Üzüne seni mahrum eder, hislerden bir şeyle desin. Sine bitmine tügel canım, Sine ukerler desin. Üzüne seni mahrum eder, hislerden bir şeyle desin. Sine bitmine tügel canım, Sine ukerler desin. Hislerden bir şeyle desin. Sine bitmine tügel canım, Sine ukerler desin. Üzüne seni mahrum eder, hislerden bir şeyle desin. Sine bitmine tügel canım, Sine ukerler desin. Sine ukerler desin. Sine ukerler desin. Aygül Hayrnasova isimli kızımız bugün 3. orunda ornaşa. Bilmeseniz biliniz, Aygül'nin kichkine oğlu var. Her bir boş minutumni ona bağışlarga tırışam deb söyledi bizga jirchi kızımız. Quyoshday balqib kelib chiqding sen menim yurar yo'limga. Kulib yilmayib suyushishga roza tutib qo'lingga. Senigina yoratdim deb qoni birda ortimdan. Ikki kun ko'rmasa Imi shunday o'zag'ingan, bashar qoshday talpingan, Qayran meni sog'ingan. Suyab yoratdim deya dema qo'mini seya, Oromizga bir kim kirmas deb
баладай кылынмышларыңнан айкелесім келе. Шын екен сөзің, шуны білесім келе, білесім келе. Сені гіне яратам деп, қолмай бірді артымнан. Екі күннің көрмеседі, демек шындай ол сағынығын, шарқыштай талпынығын, қайран мені сағынығын. Сүйен яратам дие, демек ол мені сүйе, арамызға бір кім кірмес дие. Сенсіз болса ғұмырым бошқа өтер ол дие, қашан менің сөзлерім әдие, қашан дие. Шундый итеп қарадың сен, сихірләді қарашың. Йөрәгімні яндырды бұл қарашың, қарашың. Сенің қарашың, сүйем яратам дие, демек ол мені сүйе, арамызға бір кім кірмес дие. Сенсіз болса ғұмырым бошқа өтер ол дие, қашан менің сөзлерім әдие, қашан Икенче урында бүген Гөлнар Зарипова. Мин буш вакытым булу белән үземә матур киемнәр карарга, кибеткә чыгарга яратам. Шунысы кызык, кибеттә йөргәндә минем иҗатымны күзәтүче апалар, син бит безнең җырчы кызыбыз дип мине танып, мактап та алалар. Һәм кулларыннан килгәнчә сатып алган әйберләремә үзләреннән ташламаларын да ясыйлар дип сөйләште безнең белән Гөлнар. Шақыр мені көкке, шексізлікке, мен келермін еркем, мен сыңламам. Ерақтағы жылы қияшым сен, шикетларның сөзін тыңламам. Жанар арасында жепсілерді, бір нәрсәді үзі алмышу, бірге салған сүйу көпірлері, юғалыйдай сіз қоймаю. Шу шексізлік бізні өзімнігіше, керті болмай бізге еш нәрсе. Зор үмітлер бағлап яшикәлі, қауышырбыз Аллах тілесе. Жанар арасында жепсілерді, бір нәрсәді үзі алмышу, бірге салған сүйу көпірлері, юғалыйдай сіз қоймаю. Шақыр мені иксіз шексізлікке, жанарыма менің дәуа керек. Біздің кебек көкке қауышқаннар, ғашық жанар әлі жерде сирек. Жанар арасында жепсілерді, бір нәрсәді үзі алмышу, бірге салған сүйу көпірлері, юғалыйдай сіз қоймаю. Жанар арасында жепсілерді, бір нәрсәді үзі алмышу, бірге салған
аны каршы алырга әзермесез? Бүгенге лидерыбыз Әлфия Әмирханова. Яраткан шөгыле чәчәкләр утырту икән. Шуңа өстәп, бәйләү һәм чигү эшләрендә яратам дип сөйләде беренче урын иясе Әлфия. Ничек бәріде бар йөрәк, бу дөньяда сөю булмаса, ничек сулар иде гашыклар, күңелләргә гыйшык тулмаса, йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты. Yollarımda güller bulup attın, göz nurım. Qara tündey bulur bu ömür, barsız yürek yarın tapmasa, nursuz kalır gözler мәңгегә, сөю aşkın nары yanmasa, йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, күз нурым. Ишек томаннары артында эзләп таптым бердән беремне, сөю газабында яндырма, башкаларга салып күзеңне, йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, күз нурым. Йөрәгемнең мәңге сөнмәс уты, күңелемә моңнар булып яттың, бәхетемнең сынмас бар канаты, юлларымда гөлләр булып аттың, күз Менә шулай, дуслар, сөйләшә вакытның үткәнен сизми дә калганбыз. Киләсе очрашуларны зарыгып көтүче мин, Лиана, сезнең белән саубуллашам. Пока-пока. Тапшыруны карап өлгермәгән булсаң, YouTube каналына язылырга онытма.